الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Zor günahlarının 8-ci türü turunda сөйләшеп китербез бүгенге дәресебездә. Зур günahların 8-ci türü инде ул хаксыз ятимнәр малын ашау. Монда ятимнәр малын ашау дигәндә генә аларның кулларыннан ризыкларын тартып алып ашау дигән сүз түгел, ә гомумән аларга каралган акча булсынмы, йорт булсынмы, яки машина булсынмы, менә шуларны инде zulümлык кылып инде үзеңә яздырып, үзеңә тартып алып, яки аларның акчаларын үзеңә алып яту, бөтенесе шушы ятимнәрнең инде малын ашау төренә керә инде. Һәм динебездә, шариатта ятимнәр дип кемгә әйтелә соң? Ятимнәр ул бәлигатькә җиткәнче әтисе үлә икән, бу балага инде ятим бала дип әйтелә. Мәсәлән, берәр яшь кенә малайның яки кызның инде әтисе үлә икән әле, үлеп китә икән инде, әмма ләкин балигатькә җитмәгән икән, бу инде әнисе булса да моңа ятим дип әйтәләр инде. Һәм ни өчен соң әтисе үлгәч? Чөнки әти кеше безнең ислам диненә, шариатыбызда төп тәэмин итүче, төп яклаучы, төп инде гаиләдә көтүче булып тора инде. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, нәрсә диде? Куллукум раин, һәрберегез көтүче диде, һәм һәрберегез үзенең көтүчелеге өчен җавап бирә. Сез дип иратларга инде шушы сүзләрне җиткерде. Шуңа күрә динебез буенча менә бу ират кеше инде гаиләне тәэмин итеп карап торучы булырга тиеш инде. Һәм менә мисаллар китергәндә тормыштан инде бик күп була бит инде, юл фаҗигасында мәсәлән әти-әниләр үлә дә, һәм инде шушы балалары кала. Һәм балалары калгач, буларга әти-әнисеннән инде мирас кала. Шулаймы? Анда йорт булсынмы, машина булсынмы, яки акчалата. Һәм кеше бу ятим баланы инде мәсәлән тәрбиягә ала. Һәм тәрбиягә алгач, менә бу тәрбияче кеше шушы ятимнәрнең инде аларга калган мирасын үзенә тотырга тиеш түгел. Ул аны инде, әгәр дә ул хәлле гаилә була икән, ул шушы калган мирасны инде саклап, бәлигатькә җиткәч инде, бу инде балалар үсеп җиткәч инде, начарны яхшыдан аера белә башлагач инде, шушы малны инде аларга тапшырырга тиешләр. Яки инде әзрәк инде хәлсезрәк гаилә булса, әйтик, факиррәк, бу вакытта ярый шушы малдан инде баланы, шушы ятимнәрне тәрбияләгәндә, шушы мирасның анда күпмедер өлешен тотырга. Мәсәлән, балаларга инде киемнәр алырга, мәктәпкә йөртергә, укуларына түләргә һәм башка шундый чыгымнар өчен буларга ярый алырга. Чөнки бу ятимнәргә каралгач, ятимнәрне үстерүдә, тәрбияләргә тотырга рөхсәт ителгән акча инде. Әмма ләкин шушы тәрбияче кеше шушы ятимнәр малын үзенә алырга тиеш түгел. Әмма ләкин кайбер галимнәр рөхсәт итә, әгәр дә инде факир булса, аның ашарына да, эшеренә дә булмаса, инде теге өчен-ышка гына ялгый икән, шушы тәрбияләгән өчен бит инде хезмәт хакы дип инде үзенә инде күпмедер микъдарын шушы ашарына, киенергә кирәкле рәвештә генә алса ярый дип рөхсәт ителә. Кайбер галимнәр бар. Кайбер галимнәр инде русча әйтсәк категорически инде тыялар шушы ятимнәр малына тиергә, ятимнәр малын алырга инде. Әмма ләкин дөресрәк фикер буенча инде галимнәр инде ярый дип рөхсәт итәләр инде. Һәм менә шушы малга хаксыз кеше ала икән, менә бу бик зур гөнаһ ала. Һәм Аллаһ Тәгаләнең инде шушы кешегә бик каты газабы була, әгәр дә хаксыз инде ятимнәр малын ала икән. Һәм шулай ук инде мәсәлән берәр гаилә ниятләде икән, ятимнәр йортыннан ятимнәрне тәрбиягә алырга, яки бер баланымы, икенеме инде, бу кешенең калбендә ният булырга тиеш түгел, шушы баланы алып, аның пособиеларын алып, чөнки без беләбез, ятимнәргә пособие каралган инде. Һәм инде үсеп җиткәч, аларга 18 яшьтә дә инде ятимнәргә дәүләт тарафыннан квартиралар, йортлар бирелә инде. Һәм кешенең калбендә шундый ният булырга тиеш түгел. Ятим баланы алам да, акчасын алып, анда теге хәлемне яхшылатам дип. Менә андый ният булырга тиеш түгел. Чөнки
баланы аласы икән тәрбиягә ятимнәр йортыннан, аңа каралган пособиене да син шушы ятим балага гына тотырга тиешсең. Син үзеңә алырга ярамый. Әгәр дә хаксыз үзеңә үзләштерәсең икән, бу пособиеларны, бу пенсияларны дигәндә, бу сиңа харам булып тора. Сиңа моны инде тотырга ярамый. Бары тик шушы балага гына тотылырга тиеш. Әйткәнемчә нәрсәгә? Шул ашау-эчүенә, инде киемнәренә, анда укытуына һәм башка кирәк яракларына тотырга тиеш инде. Һәм Аллаһ Тәгалә инде кемнәр шушы ятимнәр балына инде кул суза икән, хаксыз үзенә үзләштерә икән. Чөнки бик күп ишетә шулаймы, анда телевизордан, теге хәбәрләрдән сөйләр, гәзитләргә язып чыгалар. Шушы хаксызга ятимнәрнең пособиесен үзләренә үзләштереп яталар дип, анда квартираларын яки Алла сакласын, яки үтереп, яки инде көчләп, куллар куйдырып үзләренә тартып алалар шушы квартираларын инде һәм башка төрле җәбер зулымлыклар кылалар. Бу кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең бик каты газабы әзерләнгән. Бу бик зур җиде куркыныч, һәлакәткә илтә торган гөнаһларның төренә керә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ниса сүрәсендә әйтә: "Иннәлләзина якулуна амвалал ятама зулман, иннама якулуна фи бутунихим наран ва саяслауна саира." Zulm юлы белән ди, хаксыз ятимнәр малын ашаучыларга ди, алар ди җәһәннәмдә ди, ут ашарлар ди. Аларның эшләрендә ут булыр ди. Беләбез менә, Алла сакласын инде, ишебездә ут яна икән, ул шыдый алмаслык бик каты газап. Әмма ләкин кемнәр шуны ашый икән ди, эшләрендә аларның инде карыннарында шушы ут булачак ди, ут янып торачак ди инде. Шундый каты газап әзерләнгән шундый кешеләргә. Без нәрсә дидек? Аллаһ Тәгалә җәһәннәм белән, ут белән куркыта икән, бу төр гынах, зур гынахлар төркеменә керә дидек. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ан'ам сүрәсендә дә әйтә, 152-нче аятында: "Вала тaqrabu малал ятима илля биллати хия ахсан" ди. Ятимнәрнең малына ди, балигатка җиткәнче ди, яхшылыктан башка ди, ятимнәрнең малын арттыру ниятеннән тышты инде, якында килмәгез ди инде. Менә монда бу аятта инде әзрәк тукталып китәсе килә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ятимнәрнең малына ди, балигатка җиткәнче ди, яхшылыктан башка ятимнең малын арттырудан нияттән тышты, якында килмәгез ди." Менә бу инде ятимнәр малына якында килергә ярамый, иллә дә мәгәр яхшылык белән инде. Мәсәлән, галимнәр әйтә, әгәр дә шушы ятимгә яхшылык теләп инде күпмедер аның акчасын, мәсәлән, сәүдәгә тыгасың икән инде, сәүдәдә инде эшләтәсең икән, әгәр дә син беләсең икән, чынлап торып, менә бу инде сиңа акча китерә икән, теге отышлы сәүдә икән, галимнәр әйтә, шушы сәүдәне инде ярдәм йөзеннән акчасын ярый тотырга дип. Әмма ләкин бөтен кергән керемен шушы ятимгә бирергә тиешсең, һәм инде әз генә күләмен үз хезмәтең өчен алырга ярый ди. Менә бу аяттан инде галимнәр шундый хөкем чыгардылар. Әгәр дә берәрне отышлы сәүдә була икән, шушы ятимнең малын инде ярый шушы сәүдәдә эшләтер өчен. Әмма ләкин алган инде нәрсә керемен дидек, без ятимгә бирергә тиешбез. Иллә дә мәр әз генә инде шушы хезмәт өчен рөхсәт ителә алырга инде. Аннан тыш инде без нәрсәдә Аллаһ та якында килмәгез ди ятимнәр малына. Монда Аллаһ Тәгалә кисәтә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең инде хадисендә әйтте, без аны бик күп кабатладык инде, иҗтәни бу сәбъа мавиқат диде. Ярак булыгыз диде, 7 һәлак итә торган куркыныч гынахтан диде. Нәрсә дидек? Аллаһка тиңдәшлек кылу, сихерчелек белән шөгыльләнү, хаксыз кеше үтерү, риба һәм инде менә нәрсә? Шушы инде ятимнәр малын хаксыз зулымлык белән ашау инде. Һәм менә шушы 7 төр гынахның берсенә кергәнгә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм монда якында бармагыз ди, шушы төр гынахка инде. Һәм шулай Ниса сүрәсенең 2-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Вату ятама амвалухум ва ла تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا ди. Ятимнәргә ди, малларын ди,
бәлигатькә җиткәч тә кайтарып бирегез ди. Без инде мисаллар алганыйк, бәлигатькә җитте икән, әгәр ул яхшыны начардан инде аера икән, без ул вакытта инде шушы аларның малын үзләренә кайтарып бирергә тиешбез инде. Һәм начарны ди, харам юлны ди, яхшы белән алыштырмагыз ди. Ягъни ятимнәргә шушы малларыннан инде начарын биреп, аларның яхшы малларын үзегезгә калдырмагыз ди инде. Чөнки булырга мөмкин, мирас кала ятимнең инде, һәм без инде шушы начар нәрсәләрен генә биреп, мирасның инде яхшыларын үзебезгә калдырырга ярамый. Чөнки Аллаһ Тәгалә шушы Ниса сүрәсендә моны бездән тыя инде. Һәм ятимнәрнең малын ди, үз малларыгызга кушып ашамагыз ди. Ятимнәрнең малын нәрсә дидек? Үзебезгә ашарга, үзебезгә инде кулланырга ярамый. Илдә дә мәгәр бик каты фәкыйрь булса гына, шушы үзенең хезмәт хакы дип инде, үзенең лаеклы дип, мин моны тәрбиялим, шуңа күрә инде миңа бик фәкыйрь булганга күпмедер өлешен алсам ярый дип, шундый ният белән генә алса ярый ди. Дөреслекдә ди, ятимнәр малын ашау ди, зур гынах булып тора ди. Менә бу ачыктан ачык дәлил. Аллаһ Тәгалә Куръанда үзе әйтә нәрсә ди? Ятимнәр малын ашау зур гынах булып тора инде. Һәм Хаким риваятендә килә торган икенче хәдисендә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: Аллаһ Тәгалә ди 4 төрле кешене ди җмахка кертми ди, һәм аның ниъмәтләрен дә татытмый ди. Ягъни җәннәт ниъмәтләрен дә татып карарга бирми һәм гомумән инде җәннәткә якын да китерми ди. 4 төрле кешене ди. Беренчесе нәрсә дидек? Исерткечләр, харам булган инде эчемлекләр эчүчене, монда инде бигрәк тә шушы хәмерне эчергә яраткан кеше инде, шуның белән мавыккан кешене беренчесе. Икенчесе ди, риба ашаучы, без моның турында инде сөйләштек алдагы дәресләрдә инде. Һәм инде хаксыз рәвештә инде ятимнәр малын ашаган кеше. Һәм инде 4нчесе әтиәнисен рәнҗеткән кеше инде. Әтиәнин рәнҗетү турында без шулай инде сөйләштек. Безгә мондан аласы файда нәрсә? Ятимнәр малын ашау инде. Мәгәр ди, тәүбә генә кылсалар ди, җәннәткә керүләренә өмет бар ди инде. Менә безнең Хаким риваятендә килә торган сахих хадис булып тора. Ятимнәр малын ашаган кеше хаксыз, бу кеше инде җәннәткә керми. Шуңа күрә инде кем шушы гынахны моңарча эшләде икән, бу тәүбәгә килеп инде булдыралганча шушы хакын, ятимнәр хакын кайтарырга тиеш. Һәм тәүбә кылса, Аллаһ Тәгалә Гафурур Рахим, Аллаһ Тәгалә гафу итүче, рахимле, кичерәчәк инде. Кем инде шушы аятларны, шушы хәдисләрне ишетте, ятимнәр малына якын килүдән инде сакланырга тиеш инде. Һәм киресенчә инде ятимнәрне тәрбияләү, аларны инде аларга ярдәм итү һәм гомумән үзеңә, гаиләңә тәрбиягә алу бик әҗерле, бик саваплы амәлләрдән булып тора. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу кем ятимнәрне тәрбиягә ала диде, ул җәннәттә шушы 2 бармак арасындагы кебек минем янымда булыр. Шушы 2 бармак бит инде безнең бик якын, шулаймы? Аларның инде хәтта аермасы да юк ди, 1 бармак кебек. Менә шундый якын дәрәҗәдә булырлар. Пәйгамбер саллаллаһу янында җәннәттә кем ятимнәрне инде тәрбиягә алды, аларга ярдәм итте. Шуңа күрә инде киресенчә аларга инде кешебездән килгәнчә инде ярдәм итәргә кирәк. Анда мал беләнме, малайым матур сүз беләнме, яки берәр эш беләнме, аларның инде җәбер зулым кылудан инде без сакланырга тиешбез инде. Чөнки аларга карата эшләнгән явызлык, зулымлык мондый кешегә карата эшләнгәнгә караганда аның гынахы күпкә зуррак, күпкә куркынычрак һәм инде газабы да катырак булачак. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде тәүфик хидаят бирсен безгә, ятимнәр хакын үтәргә, аларга инде җәбер зулым кылмаска һәм инде Аллаһ сакласын инде безнең балаларга ятим булырга, аныкларыбызга Аллаһ Тәгалә мондый хәүф-хәтерләрдән үзе имин кылсын, мондый авыр сынаулардан безне Аллаһ Тәгалә үзе сакласын, һәм тәүфик хидаят биреп инде үзен кушканнарын үтәп, тыелганнардан тыелып, җәннәт әһелләреннән булырга насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, ва астагфирука ва атубу илейк.